Казан, Казан, нурлы Казан. Ул элек тә, бүген дә һәрбер иҗатчыны үзенә ымсындырып, чакырып тора. Минзәлә педагогия училищесыннан соң Ләбиб Айтуганов та яңа өметләр, яңа омтылышлар белән баш калага килә. Һәм ялгышмый, Казанда аның чын иҗат тормышы башлана. Педагогия институтында яхшы укуы белән аерылып торган студент үзешчән сәнгать кичәләре оештырырга да, татар хоры белән җитәкчелек итәргә дә, шул ук вакытта шигырьләр, көйләр язарга да вакыт таба. 3нче курстан инде ул Татарстан радиосында эшли башлый. Музыка белгече дип әйтер идем мин аны. Чөнки ни өчен белгече дип әйтәм? Мин картотекадан актарып берәр номер эзли башласам, теге яки бу номерны концертка кертергә дип, ул сорап куя, нинди номерны эзлисең, кемне эзлисең? Мин әйтүгә ул шундук әйтеп куя, менә ул теге тартманың теге төшендәрәк булырга тиеш, шуннан табарсың. Энциклопедия шикелле. Безнең аның белән шактый радиода эшләгән тапшырулар бар, язмалар саклана. Ул вакытта без төннәр буе эшлидек, яза идек. Аның эшләгән вакытта үзе язадыр ул минем сценарийны. Үзе режиссировать итәдер, үзе язманы менә теленкәне әйләндерәдер. Нанда тәрәзә безне айрадыр. Шунда гел аның йөзе менә хәзердә күз алдымда. Әлеге спектакльләрнең күбесе бүген дә радио фондында саклана. Аларның уңышы беренче чиратта авторның театрга булган мәхәббәтенә бәйледер. Ләбиб Айтуганов үзе дә Республика мәгариф йортындагы халык театрында дистәләгән спектакльләрдә төп рольләр башкара. Профессиональ театрның артистлары, режиссерлары белән исә аны чын дуслык җипләре бәйли. Хәтта безне гастрольләргә киткәндә дә озатып йөргәйде. Без гадәттә ул вакытта Уфага китәдек пароход белән. Ул пароходка хәтле озата, ул безнең озатулар, алар барысы да ниндер бәйрәм төсенә алалар иде. Һәм ул менә ничектер шушы озаткан вакытта, безне юлга озаткан вакытта безне озатып, рәхәтләнеп төшәдер һәм моңаеп каладыр. Зур шәхес иде ул безнең музыка культурабызда. Аның сүзләрен язылган җырлар байтак, үзе көйләр яза иде ул. Мин дә көйләр тудыргалы идем һәм аңа үземнең иң беренче көйләремне җырлап күрсәттем. Мин бит шагыйрь түгел, сүзләрен дә үзем язганмын. Ул әйтә, көең матур, сүзләрең җыр сүзләре булып җитмәгән. Әйдә мин язып бирим сиңа икенче сүзләр дип. Шулай иттереп ул яңа сүзләр язып бирде. Кыр казлары дигән җыр булды ул. Аның шигырьләре, музыкасы хәтта төнлә килеп аның төшенә керер иде. Төнлә шулай торып, тәрәзә төбендә безнең анда безнең торган квартирада тәрәзә төпләре бик киң иде. Шунда утырып музыкалар, шигырьләр язганын күрә идем мин кайвакыт төнлә торып. Нәрсә эшләп шулай эшлисең дигәч, ул төшемә керде дия торган иде. Кыска гомерле булды, иртә китеп барды. Җанды, киде. Фаҗигале булды аның үлеме дә. Аллага шөкер, менә аны искә төшерерлек кешеләр бар. Без аны искә төшерәбез. Менә кызы Миләүшә Айтуганова. Ул аның эшен дәвам иткән кебек, һәм дә ки аның язган әсәрен сәхнәгә мендерде. Менә кызым үзе дә топ-тулы чиләкләр белән Миләүшә, ярдәм итәм. Гомере булса, безнең бер алып баручы драматургларның берсенә әйләнүенә минем бернинди шигем юк иде, чөнки аның таланты зур. Әйе, күп әсәрләр, радио тапшырулар, җырлар дөнья күрми калгандыр. Ләкин икенче яклап, Ләбиб Айтуганов 29 яшендә кайберәүләр гомер буе ирешмәгәннәргә ирешеп, үз заманының әйдәп баручылар рәтендә булган. Мирасы заман сынауларын узып, бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Аяз Гыйләҗевнең сүзләре белән килешми мөмкин түгел. Ул табигатьнең иртә өлгергән җимеше.